Бүтін Россия буйлап туган тел һәм әдәбият буенча федераль олимпиада узды. Быел ул 3-нче тапкыр үтте. Олимпиада 1-нче елны 8 тел буенча булса, быел исә 46 телдә оештырылды. Катнашучылар саны бүтән ил буенча 10 меңнән артып киткән. Олимпиаданы Федерация Советы җитәкли, бу аларның туган телен белгән балаларга ярдәм итү проекты. Илнең югары уку йортларына кергәндә ана телләрен белгән укучыларга өстенлек бирелә. Әйтик, Казан федераль университетына татар филологиясы, татар журналистикасы юнәлеше буенча укырга кергәндә олимпиада нәтиҗәләрен күрсәтергә, әгәр ул җиңүче булса, аңа рус теле буенча бердәм дәүләт имтиханын бирү дә җитә. Педагогик юнәлешкә керсә, җәмгыять белеме буенча бердәм дәүләт имтиханын тапшыруын расларга тиеш. Россияның илләп төбәгеннән катнаша. Әлеге олимпиадада балалар һәм шунысы үзенчәлекле төп оештыручыларның берсе ул Россия Федерациясының Федерация Советы.